Туганьяк музейында татар атлары темасын берләштергән күргәзмә гаҗәеп бер җылылык белән эшләнгән. Юкка гына татар булган җирдә от бар, от булган җирдә татар бар дип әйтмиләрдер. Милләтебез тарихында от мөһим урын алып тора. Халык уянса, аңласа, булай кая барып җитәбез дип, үз телебезне, үз мәктәпләребезне, үз гореф-гадәтләребезне, җыеннарны, ат чабышларын, аударышларын кайтарга телибез икән, аң югары икән, безнең ат та саклана, без дә сакланабыз. Фәрит Нәбиуллин Лениногорск районында гомер кичерә. Аның Алмакай ат утарында татар атлары белән якыннан танышырга мөмкин. Фәрит әфәнде үз алдына зур максат, югалу чигендә торган татар тукымлы атларны үрчетү максатын куеп эш итә. Әлеге күргәзмә өчен эшләнгән картиналар арасында да нәкъ шушы утарда ясалганнары шактый. Бу күргәзмәдә бик күп рәссамнарның атларга багышланган картиналары. Атларны язганнар, аларның атларының рәсемнәре, төрле ракурстан, төрле характердагы атлар бик матур күргәзмә эшли башлый. Центр, Муслиновское село, мне чем-то напомнило, как у немцев, такой порядок, аккуратность. Я даже в людях чувствую вот эту культуру, да, общение, даже как они, возможно, даже друг с другом общаются на этом культурном языке. Вообще молодцы. Татар атын таныту аркылы без үзебезнең милләтебезне таныта алабыз. Башкаларны үзебезнең тарихыбыз, мәдәниятебез белән таныштыра алабыз. Күргәзмә 30 июльгә кадәр эшләячәк. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.